Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нуриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. В рамках этих ценностей, наших принципов, я хотел бы рассказать коротко о деятельности Татнефть профсоюза за 2025 год. Татнефть профсоюзы ихтибарында 5000 ярым студент юғары нефть мәктәбендә зур очрашу узды. Первый раз сюда пришла, боялась идти, но все равно интерес взял. Хатын-кыз тормышындагы иң истәлекле чор. Әлбәттә, йөклеләр көнен билгеләп үттеләр. Это очень круто, вообще невероятно. Как будто бы мы все в детском лагере, и мне не 44, а как будто как 14 как-нибудь. Театр кешеләрне һәм гореф-гадәтләрне бердәштерә. Аулак театр лабораториясе Мәлбагыш авылында мини-фестиваль үткәрде. Бөгелмәдә Кытай инвесторлары белән Татарстан территориясендә керамик плитка җитештерү буенча 2 югары технологияле интеллектуаль җитештерү линиясен төзү проектын локальләштерү мәсьәләсе буенча 3нче киңәшмә булып узды. Кытай эшмәкәрләре бу юнәлештә Бөгелмә районын карый. Аларның шәһәргә килү ничкәлекләре алдагы материалда. Иң беренче итеп Кытай компаниясының җитәкче составы делегациясе республиканың инвестицион үсеш агентлыгы хезмәткәрләре белән Бөгелмә районына керамик плитка җитештерү базасы булдыру өчен тәкъдим ителгән җир кишәрлекләрен карарга бардылар. Беренче нокта тимер юл вокзалы. Сразу первый вопрос насчет железа. Тимер юл турындагы сорау беренче. Бездә зур әйләнеш планлаштырыла. Бу елына 1 миллион тоннага якын товар. Моның начар тәэсире булмасмы? Чөнки сезнең монда тимер юлда эш күп. Безнең Шимал керамикасы, ә сездә бертөклеләр узату. Без сезнең дә эшкә кумаучы оламасмы? Кытай эшмәкәрләре шулай ук предприятие төзеләчәк җирләрне дә карадылар. Район башлыгы Дамир Фәттахов инвесторлар белән җитди сөйләшү уздырды. Әгәр кытайлылар Бөгелмә районын сайласалар, димәк биредә яңа эш урыннары һәм икътисади потенциал үсеше барлыкка киләчәк. Бу проектны Алабуга яки Иннополис кебек махсуслаштырылган инвест мәйданчыклар белән чагыштырып була. Бу очрашу әлегә уңыш гарантиясе түгел, ләкин яткан таш астына су агып тормый бит. Шуңа күрә безгә теләсә нинди мөмкинлектән файдаланырга кирәк ди шәһәр мэры Дамир Фәттахов. Айсу Миңнебаева, Яхин яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Профсоюз эшчәнлеген студентлар утыргычыннан башлау бу киләчәк нефтчеләрнең уйланган гамәле. Югары нефть мәктәбендә Татнефть профсоюзы рәисе Рифдар Хамадияровның төбәкнең алдынгы уку йортлары студентлар профактивлары лидерлары белән зур очрашу узды. Ләйсән Галиева дәвам итә. Студентларны җыйган чара профсоюзның казанышлары, үсеш нокталары һәм булачак нефтчеләрнең тормышлары турында, аларның роле турында ачык сөйләшү булды. Игътибар үзәгендә 2025 ел нәтиҗәләре 4 уку йорты башкарылган эшләр турында хисап тотты. И вы являетесь также членом профсоюза. Бүген Татнефть профсоюзы игътибарында 5000 ярымга якын студент тора. Алар югары нефть мәктәбе, Әлмәт политехник техникумы, Лениногорск нефть техникумы, шулай ук Бөгелмә механика технология техникумында белем алучылар. Бу яшьләр өчен профсоюз хезмәт баскычының беренче биеклеге. Было принято решение о том, чтобы студентов ввести в состав Татнефть профсоюза для того, чтобы вы уже на этом этапе, на этапе студенчества, Студентларны профсоюз эшенә кертү турында карар кабул ителгән иде. Сез яшьләр студентлык чорында ук корпоратив культура, компаниянең миссиясе һәм кыйммәтлекләре белән сугарылырга тиеш. Без сезнең Татнефть компаниясендә, Таграс холдинг предприятиеләрендә, шулай ук Татнефть профсоюзы составындагы үз урыныгызны табачагызга өметләнәбез. И базируется она на основных принципах ценностей. Человек труда, для нас важен каждый. Единство, вместе мы сильнее, забота, поддерживаем тебя и твою семью, безопасность, жизнь и здоровье превыше всего, и открытость, доступность информации, слышим и делаем. Теперь вот в рамках этих ценностей, наших принципов, я хотел бы рассказать коротко о деятельности Татнефть профсоюза за 2025 год. Во-первых, по структуре. Очрашуда 2025 елның йомгаклары тикшерелде. Һәрбер оешма үз тәҗрибәләре, эшләнмәләре белән уртаклашты. Мәсәлән, югары нефть мәктәбендә профиклар эчке виртуаль акча берәмлеге кертелгән. У нас есть таблица, в которой эти профики у нас проводится итог.
и они могут прийти и выбрать какой-то себе товар с нашим логотипом. Ирекле әңгәмә бик тиз арада уртак проектларны планлаштыру дәрәҗәсенә күтәрелде. Шул чакта оку корпусларыннан читкә чыгу тәкъдиме дә яңгырады. Нам предстоит как-то совместно провести такой туристический фестиваль среди студентов. Нам надо знать количество, потому что вот в данном мероприятии у нас участвует первый курс, это около 300 человек. Хәзерге заман профсоюзы ул батыр фикерләр, яңача карашлар биләмәсен. Һәрбер идея артында чын кешеләр тора. Алина Мустафина 4-нче курс студенты. Киләчәктә икътисадчы буласы кыз өчен профсоюз лидерлык сыйфатларын үстерү, шулай ук яңа гына юл башлаган студентларга үрнәк булу мөмкинлеге. Профсоюзный комитет – это вообще моя душа и сердце. Профсоюз комитеты ул минем юанычым. Бу университетта белем алудан тыш минем төп шөгылем. Үзем дә үсәргә телим. Шулай ук 1-нче курс студентларына бирдә никадәр шәп, никадәр зур мөмкинлекләр барлыгын күрсәтәсем килә. Сколько здесь можно прийти к чему-то и сколько возможностей здесь есть. Россия нефтегазстрой профсоюзы стипендиатларына сертификатлар тапшыру тантанасы белән тәмамланды. Әлеге стипендиягә профсоюз әгъзалары булган яхшы билгеләренә генә белем алучы, профсоюз эшчәнлеген алып баручы студентлар лаек була. Бу акча һәр ай сайын профсоюз әгъзалык взнослары исәбеннән түләнә. Лейсан Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә яңа перинаталь үзәк ачылганнан бирле 701 бала дөньяга килгән. Бүген хатын-кызлар консультациясендә 1000-нән артык йөкле хатын-кыз исәптә тора. Шушындый рәсми статистика белән хатын-кызлар консультациясендә йөклеләр көнен билгеләп үттеләр. Булачак әйниләр өчен әзерләнгән файдалы остаханәләрне безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. У кого-то все заживает идеально, у кого-то формируются ниши. Бүген Әлмәттә хатын-кызлар консультациясе якты һәм матур мәйданчыкка әверелде. Биредә булачак әйниләрне йөклеләр көнен бергәләп үткәрергә чакырдылар. Бу чара аларның шушы бала көтү чорын тагын да матуррак һәм истә калдырырлык итеп үткәрүгә юнәлдерелгән иде. Чтобы у вас палочка ходила по краю чаши. Тибет касәсе борынгы музыкаль корал. Ул релаксация һәм тавыш терапиясе өчен кулланыла. Анда уйнау процессы үзенчәлекле һәм тынычландыручы эффект бирә. Нәкъ шушы эффект булачак әйниләргә кирәк тә. Әлмәттә йөкле хатыннарга психологик ярдәм күрсәтү максаты белән «Счастье в тебе, бәхет синдә» проекты яңадан старт алды. Оештыручылар планнарында ком, музыка һәм арт-терапия дәресләре һәм төрле остаханәләр үткәрү. Аларга йөклелекнең теләсә кайсы срогында һәм бөтен гаилә белән йөрергә мөмкин. Остаханәләр һәр атна сишәмбе 10 сәгатьтән 12 сәгатькә кадәр узачак. Бесплатное, замечательное занятие. Дәресләр өчен түләргә кирәкми. Булачак әйниләргә даруларына түгел, нәкъ менә менталь сәламәтлек бик мөһим хәзер. Аларга инде ресурс халәтең булуын, кайдан ресурс алуыңны аңларга кирәк. Әгәр алар безнең шәһәрдә тудырылган мөмкинлекләрдән куллансалар, тулысынча файдалансалар, без бик шат. Которые замечательно поддерживаются в нашем городе. Булачак әйниләр борынгы көнчыгыш практикаларын һәм заманча арт-терапияны берләштергән уникаль программада катнаштылар. Анастасия Тимофееваның бу йөклелеге беренче. Кыз яңа барлыкка килгән хисләренә аеруча игътибарлы. Аларны аңларга һәм анализларга тырыша. Һәм әлбәттә шушындый очрашулар зур роль уйный ди. Первый раз сюда пришла, боялась идти, но все равно интерес взял. Беренче мәртәбә шушындый очрашуларга килдем. Дөресен әйткәндә куркытты башта, ләкин кызык булгач килдем. Булачак әйниләрдә аеруча беренче тапкыр әни булырга җыенган кызларда сораулар һәм төрле киңәшләр күп. Ә менә шушындый очрашуларда без кирәкле җаваплар һәм компетентлы кешеләрдән киңәшләр ала алабыз. Советы, именно можно ответы и знания получить здесь. Әлмәттә яңа перинаталь үзәк ачылганнан бирле 701 бала туган. Хатын-кызлар консультациясендә йөклелек буенча хисапта шәһәр һәм районнан 1050 хатын тора. Аларның 93-ы аеруча игътибарлылык таләп итә торган төркемдә. Һәм табиблар әйтүенчә, яңа перинаталь үзәктә уңайлы бала табу өчен шул исәптән катлаулы очракларны алып барында исәпкә алып, барлык шартлар тудырылган. Здесь все обеспечено, все, что необходимо. Биредә барысы тәмин ителгән. Иң югары дәрәҗәдә кирәкле әйберләр, бүгенге көндә булган иң заманча җиһазлар бу үзәктә бар. Һәм һичшиксез, биредә эшли торган табиблар кадерле. 90% акушерлык һәм гинекологиядә бик зур эш тәҗрибәсе булган белгечләр. Опытом работы в акушерстве и гинекологии. Булачак әйниләргә бүләкләр, открытка, фаразлар һәм гипс сыннары тапшырдылар.
Татнефть компаниясының көп санлы проектларынан бірсі болған Аулақ театр лабораториясы масштаблы программаларны тұрмышқа ашырғаннан соң хәзір өзі мини-фестивальләр ұйыштыра. Һәм алар белән төрле шәһәрләр һәм төбәкләргә чыга. Проектның төп максаты мәдәни мөхитне үстерүгә һәм кече шәһәрләрдә яшәүчеләрне заманча театрга җәлеп итү. Шулай узган ел көннәрендә әлеге театр коллективы Мәлбагыш авылында 3 көн театраль лаборатория оештырды. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Что вы видите, если вы учите, это такое творчество, которое рождается у вас. Мәлбагыш авылында ял көне проекты кысаларында беренче очрашу 3 көн дәвамында үтте. Анда театр лабораториясында авыл халкы, якындагы шәһәр һәм бистәләрдә яшәүчеләр катнашты. Оештыручылар әйтүенчә, проект программасы төрле форматларда төзелгән. Спектакльләр күрсәтү, лекциялар, практик мастер-класслар, шулай ук иҗади проектлар, булар барысы да барлык катнашучылар өчен бушлай тормышка ашырыла. Мы программу строили таким образом, чтобы... Без программаны төрле яшь категорияләре катнашырлык итеп төзедек. Өлкән буын яшьләр өчен махсус мастер-класслар. Хор буенча остахана, мәсәлән, без олы буынга өметләндек. Әби-бабайлар килер дип уйлаган идек. Ләкин монда яшьләр күп иде. Әби-бабайлар да бар иде, ләкин алар бию буенча мастер-класска килделәр. Без һәркем өчен кызыклы булсын өчен, кем кая килүен алдан ук әзерләп куйдык. Бабушки и дедушки тоже были, но они пришли на мастер-класс, например, по танцам. Мы прям распределяли, кто куда может прийти, чтобы всем было интересно. Я психолог, живу в Азнакаево, не люблю готовить. Лаборатория кысаларында катнашучылар ритуалларның ни өчен хәзерге заман кешесенә кирәклеге турында фикер алышты. Уртак гамәлләр үзгәрүче дөньяда таяныч, бер-берсе белән бәйләнеш һәм тотрыклылык тоярга ничек ярдәм итә дигән сорауга да җавап эзләделәр. Биредә алар театр педагогы, режиссер һәм социаль театр продюсеры Дарья Гускова белән эшләде. Театр горожан сам по себе непредсказуем. Бу театр башка төрле, без монда текст ятламыйбыз, ә кешеләрнең уй кичерешләренә күп вакыт бирәбез. Аларга сүз бирү мөһим. Шуның белән аерыла да инде безнең театраль лаборатория. Монда үз фикереңне әйтергә курыкмаска кирәк. Яшь балалар булуына карамастан, аларның фикерләре төпле һәм уйланырга мәҗбүр итә дип әйтер идем мин. Тут очень не пустое высказывание, оно абсолютно осмысленное, наполненное, несмотря на юный возраст участников. Зачем нам нужно походить по пространству? Для того, чтобы привыкнуть к нему, это делается на всех актерских курсах. Шулай ук театр лабораториясе кысаларында катнашучылар мәдәни хезмәттәшлеккә инклюзив караш лекциясын тыңладылар. Илдар Алекбаев остаханәсендә катнаштылар. Ул режиссер, хореограф, бию артисты. Катнашучылар гади күнегүләр аша үз тәненең хәрәкәтләрен һәм мөмкинлекләрен тикшерделәр. Отлично, вы талантливый, лучше всех. Я приехала сюда, потому что Маша узнала, по-моему, в Инстаграме, вот. И мы сюда приехали, мне все понравилось. Мне это показалось удовольствием, это не показалось. Вот, все понравилось. Җырлык әлем мастер-классы Азнакайдан килгән катнашучы Мария Шакуровага аеруча нык ошаган. Ул монда татар телен белмичә дә татар телендә җырлар җырлавын шаккатып сөйләде. Хәтта бергә Мәлбагыш авылы турында җыр чыгарганнарын да сөйләде. Если честно, не было никаких ожиданий. Дөресен әйткәндә, бернинди өметләрсез килдем мин монда. Һәм әйтергә кирәк, бу иң рәхәт һәм файдалы проект булды минем өчен. Миңа бик ошады. Без бары тик 2 олы кеше һәм балалар идек. Алар белән бала чагыма кайттым. Үземне 14 яшьлек итеп хис итә башладым. Вот это очень круто. Вообще невероятно. Как будто бы мы все в детском лагере, и мне не 44, а как будто как 14, как им. Карга буткасы дип исемләнгән лабораторияның йомгаклау тамашасы проектның соңгы көнендә узды. Катнашучылар спектакльнең эскизын, ритуаллар, традициялар һәм аларның хәзерге дөньядагы әһәмияте турында уйланулар нигезендә ясадылар. Бу гадәти театр спектакльләреннән ерак. Монда артистлар сәхнәдә түгел, ә тамашачылар янында. Алар сәхнә костюмнарыннан түгел, ә гади киемнәрдән. Театраллар формаль булмаган шартларда уйныйлар һәм иң мөһиме, алар алдан ятлаган текстны түгел, ә үзләренең уй кичерешләрен язганны кычкырып сөйлиләр. Алсохмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Қолабы спортчылары яңадан яңа бейікліклеріні яулы. Бірнеше шәһәрдә узган бәйгеләрдә көрәшчеләребез призлы урыннарны һәм чемпион исемнәрен үз итте. Шулай Черкесск шәһәрендә билбаулы көрәш буенча Россия беренчелеге узды. Ирекле стильдә Әлмәт вәкиле Асман Махмич икенче урынны яулады. Ә менә Булат Мәскәү беренчелекне үз итте. Ул ярышларның төп бүләген алды. Чистай шәһәре көрәш буенча чираттагы бәйгегә хуҗа булды. Монда да кешеләр арасында әлмәтлеләр бар иде. Ярышлар нәтиҗәләре буенча Сәйит Галиев Айдан, Закиров Амир, Антошкин Евгений, Варакин Артем чемпион исеменә лайык булды. Икенче урынны Гәрәев Тимур, Захаров Ролан, Сәләхов Әмир яулады. Өченче урын исә Юртов Николай, Петерс Реналь, Сайфуллин Ралиска бирелде. Алабуга шәһәрендә Ялкын журналы призларына 2010-2011 елгы үсмерләр арасында көрәш буенча Татарстан беренчелеге узды. Монда Әлмәтнең Акбүре көрәш федерациясе вәкилләре дә уңышка иреште. Юртов Николай 3нче баскычны алды, ә Әмирхан Биков кешеләр арасында иң көчле булып чыкты. Чемпион исеменә лайык булды. Ләкин бу аларның бердән-бер уңышы түгел. Казан шәһәренең Акбарс мәйданында 13-14, 15-16 һәм 17-18 яшьлек егетләр арасында көрәш буенча Россия беренчелеге узды. Бәйгегә Россиянең 40-ка якын төбәгеннән 400-дән артык спортчы, тренер, судья килгән. Алар барысы да региональ ярышларда каты отбор үткән. Монда да Акбүре көрәш федерациясе спортчылары Татарстан командасын лайыклы тәкъдим итте. 50 килограмм авырлык категориясендә Әмирхан Биков чемпион булды. 70 килограмм авырлыкта Рамазан Харисов икенче урынга менде. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.